Тапшыруыбызны башлап, экраннар алдына Усть-Кулатка авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Мусина Наилә Исмаил кызын чакырып алабыз. Бүген 1 июль көнне ул үзенең 60 яшьлек гүзәл юбилеен каршылый. Шул форсаттан аны Усть-Кулатка авылы мәктәбенең 2005 ел чыгарылыш укучылары кутлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең кадерле укытучыбыз искитмәле матур табигатькә төренгән Карамалы авылында 60 ел элек дөньяга килә. 1975 елны 8 еллык авыл мәктәбен тәмамлап, Сингели шәһәренең педагогия училищесына укырга керә һәм 4 ел анда белем ала. Соңыннан укуын Ульяновск дәүләт педагогия университетының табигый география факультетында дәвам итә. Аны да уңышлы тәмамлап, кулына дипломын алып, туган якларына кайта. Ул көннәрдән бирле шактый сулар аккан, дистә еллар үткән. Шул килүдән Наилә апаның язмышы безнең авылыбыз, мәктәбебез белән мәңгелеккә бәйләнә. Ару-талуны белми, бар тырышлыгын, белемен, күңел җылысын биреп, яраткан хезмәтенә чума ул. Авылыбызда аны яшьлек мәхәббәте дә көтеп торган икән. 1984 елны үзенең хезмәттәше Мусин Равил Исмаил улын очратып матур гаилә коралар. Мәхәббәттә 2 матур балаларын тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә уллары хәрби хезмәткәр булып эшли, ә инде кызлары медицина тармагында хезмәт итә. Аның дистә еллар буе укыткан укучылары арасында кемнәр генә, нинди генә һөнәр кешеләре юк хәзер. Кайларга гына таралмаган алар. Күп санлы укучыларының күңелләрендә аңа карата ихтирам хисләре саклавы, туган якларга кайтканда күрешергә, хәл белергә килүләре, бәйрәмнәрдә котлау, сәламнәр җибәрүләре укытучыбызның намуслы хезмәтенең татлы җимешләре ул. Усть-Кулатка авылының хөрмәткә лаек ветеран укытучысы үзе тыйнак, үзе сабыр, үрнәк ана, яшьләрнең дә, олыларның да якын киңәшчесе булган. Бөтен гомерен балаларны укытуга, тәрбия бирүгә багышлаган укытучы бүгенгесе көндә авылның яше картының хөрмәтенә төренеп яши. Хөрмәтле Наилә Исмаиловна, сезне шушы юбилеегыз белән котлап, теләкләрнең иң изгесен, иң сафын юллыйбыз. Сезгә һәм якыннарыгызга бәрәкәтле имин тормыш, рух ныклыгы, уңышлар, күңел тынычлыгы, саулык, сәламәтлек телибез. Тормыш иптәшегезнең, балаларыгызның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, уңышларына куанып, бәхетле озын гомер кичерергә язсын. Туачак таңнарыгыз һәр вакыт нурлы, аяз булсын. Уңган, булган хуҗабикә, акыллы тормыш юлдашы, якыннарын эзелеп яратучы әни булып, кадер-хөрмәттә бәхетле яшәгез. Тормышыгыз матур, истәлләрегез һәр вакыт тулы һәм түгәрәк булсын. 60 яшь ул, гомер чиге түгел. Әле алда таңнар, офыклар, алда көтә әле зур ниятләр, үстерәсе мәни оныклар. Таң нурлары булып йортыгызга ак бәхетләр генә сиберсен. Төп түгәрәк булсын тормышыгыз, юлларыгыз гөлгә күмелсен. Нурлы еллар гына киләчәккә сезне мәңге озата барсыннар. Сезнең өчен нәни шатлыклар да бәхет булып яфрак ярсыннар. Хөрмәтле Наилә Исмаиловна, ихластан без дә сезнең котлауларга кушылып, бүләккә матур җыр йылдыйбыз. Бәхетле булыгыз. Yazlar jaylar ötüp gitken, gitmedim güz jitkenin. Yüler yaşlık yigit şaklı, ömürlerinin ötkenin. Jayavli buranı yügüre yügüre, jillerni uza uza. Minde iyerip yügürdüm, dünyanın kıva kıva. Jayavli buranı yügüre yügüre, jillerni uza uza. Minde iyerip yügürdüm, dünyanı kıva kıva.
Salmağaç tutan kaldım, jiller gittiler indi. Ülkelevden tulgan yaşlar, tuptan gittiler indi. Şayevle buranı yıgıra yıgıra, jillerle uza uza. Minde iyerip yıgırdım, dünyanı kıva kıva. Ukkalar keşim yok, üzüme ukkaliler. Halim bitse yıgırırga, iteller türkkaliler. Şayevle buranı yıgıra yıgıra, jillerle uza uza. Minde iyerip yıgırdım, dünyanı kıva kıva. Şayevle buranı yıgıra yıgıra, jillerle kıva kıva. Gönür keyler gırla buza, yaşavdan söküp duya. Şayevle buranı yıgıra yıgıra, jillerle kıva kıva. Gönür keyler gırla buza, yaşavdan söküp duya. Gönür keyler gırla buza, yaşavdan söküp duya.